артыннан көн үткәндей, язлар, җәйләр җиткәндей, Күпербаш үз авылларын Кырлайга бүләк иткәндей. Ярый, хуш, яңа тормышка аяк басканнар булар. Иске Кырлай авыл җирлеге булып, яши башлаган булар. Җирлек патшасы Фәргать, замын тоже Фәргать. Сәркәтибе, бухгалтеры һәммәсе дә бик шәп. Көндәлек мәшәкать белән көннәр, айлар үткәнди. Эшләгән эшләр беткәнди, яңа эшләр көткәнди. Әйткәнди бер көн хуҗалары районда шундый мода, авылларына багышлап, һәммәсе китап яза. Давай чыксын дигәнди, безнең дә китабыбыз. Сезгә шундый фәрман бирәм, тарих битләрен барлagыз, күп мәгълүмат туплагыз. Һәрбер авыл әзләп китапка җыймый. Җыйган һәрбер яңалыгын язып теркәп куябыз.